Әлфия Сейфетдинова тумышы белән яңа әмзә авылыннан, әтисе мулла булганлыктан кулак дигән тамга белән авылдан сөрелә. Гаилә хуҗасы сабыйлар әтисез ятим кала. Нариманда минем әни белә бер туган абзыйлар бар иде. Алар кайтартканнар инде нигә Нариманга. Ул абзыйлар инде Аллаһка шөкер безне ятим итмәделәр, карадылар, үстерделәр. Сәфәр вакытында аткаланып ашарга китерәләр иде. Әниге. Көндез инде якты вакытта йөргән напчыга идек тә капка төбендә этеренеп утыра идек абыйлар белән. Төнге сәгать нигә 12-гә хәтле служебный машинада сугалар иде. Әниләр. 9 сыйныф кына белем алса да, тормыш дигән зур мәктәпнең бөтен баскычларына үтәргә туры килә ак әбигә. 3-нче класска да чыкмаган идек әле. Шуның биекле борчакларны кул белән йолкып йөрттеләр, мәктәптән алып барып. Шуннан бирле мин колхоз эшендә. Ат белән дә йөрдем, үгез белән дә йөрдем, комбайннан зурнада ташыдым, учыртлап дуңгыз көтүп киттеләр. Дуңгыз көтүп киткән вакытта бер зур дуңгызым югалды. Шул изба урыны хәле арышны йылкыганда, шуның астына кирип балалаганда, шуннан таптык. Ул вакытта бит әле түләтәләр. 1955 елда Иске Әлмәт авылына зур ишлек гаиләгә килен булып төшә. Бер түбә астында озак еллар кайнана-кайната белән бергәләп яшиләр. Авылда иң үрнәк гаиләләрнең берсе булып гомер кичерә Сейфетдиновлар. Ире Габделхай абый белән 46 ел матур яшәп, 5 бала тәрбияләп үстерәләр. Сабыр булырга. Кеше белән талашырга ярамый, семьяң белән талашырга ярамый. Белгәнеңне укы, белгәнеңне эшлә. Алар инде Габделхай абый белән бик матур гомер кичерделәр. Бик тату яшәделәр. Аның менә бөтен сабырлыгы шундый бөтен тормыштагы киртәләрне дә җиңеп чыгарга ярдәм иткәндер. Бүген 5 баланың һәрберсе гаиләле, 9 оныкка, 11 оныкчыкка яраткан зур әни дә ул. 5 вакыт намазны укып, дөньяларга иминлек, тынычлык теләп яши. Әни безнең бик тыныч, бик ягымлы, сабыр хатын. Әни гел примерга куйды әтине. Матур иттереп ипиләр салайдым, мен хар ипи салам үзем биде. Безнең әни бер кашанда кайнана булам дип үзен күрсәтмәде. Ничек бар шул диде. Ничек кызларына безгә дә шул булды. Үткәннәре авыр да, гыйбрәтле дә ак әбинең, әмма бүгенгесе бәхетле. Һәр баласында кадерле кунак ул, һәр чак урыны түрдә. 90 яшьлегендә һәр кайсы тәбрикләү сүзен әйтеп, ак әбине чәчәкләргә күмде. Әле юбилей уңаеннан ил башлыгының, район җитәкчелегенең дә котлавын кабул итте Әлфия әби. Яшьлектә үзен үстергән җимешләр гомер күзләрендә татлы шул. Шуларны татып яши ак әби.